Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатаба койбір темалар турында. 220 балаға есепләнгән бина шолда притяжение микрорайонда яңа карусель балалар бакчасы ачылды. Аларның эшләре тамашачылар һәм укучылар өчен юнәлдерелгән. Россиядә матбугат көне билгеләп үтелә. Притяжение микрорайонында карусель балалар бакчасы ачылды. Ул 220 балага исәпләнгән. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе демография милли проект кысаларында төзелде. Бу максатка барлыгы 270 миллион сум акча бүлеп бирелгән. 140 миллион республика, 130 миллион федераль бюджеттан. Балалар бакчасыннан тантаналы ачылышында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Лида Әскәрова сөйініп туя алмай яңа садиканың 2 кызы да йөрәячәк. Балалар бакчасының ачылуын зарыгып көттек ди ул. Без бу садик ачылуын бик озак көттек. Без монда якында гына яшибез. Шуңа садикның төзелешен карап бардык. Үзебез дә кызларны да бу садикка бирергә бик шатбыз. Карусель балалар бакчасы 220 балага исәпләнгән. Әлегә бирегә 134 бала йөрәячәк. Теләге булган әниләр сабыйларын яңа садикка күчерергә мөмкин дип белдерделәр. Балалар бакчасы мөдире әйтүенчә, тәрбиячеләр һәм эшчеләр җитәрлек. Безгә яңа садигыбыз бик ошый. Монда нәни балалар өчен бөтен нәрсәләрдә каралган. Җылы идәннәр, матур уенчыклар, яхшы коверлар, матур өстәлләр. Безнең кухняларыбыз бик якты. Бөтен залларыбыз, группаларыбызда тиешенчә матур төсләргә буялган. Куркынычсызлык чараларын күрүгә аеруча зур игътибар юнәлтелгән. Садик бинасы эчке һәм тышкы яктан да видеокамералар белән җиһазланган. Ата-аналар балалар бакчасына карта белән генә керә ала. Это ключи для калиток и для групп, которые будут находиться на первых этажах. Это группы ясельные. Слот ключи, да? Скот ключи. Скот ключи. Всего 6 ясельных групп на первых этажах. Беренче катта тулысынча идәннәр җылытылган. Садикның үзенең шәхси газ котелы бар. Икенче катта кече, урта һәм әзерлек төркемнәре бүлмәләре. Шулай ук физкультура, музыка заллары бар. Шәһәр мэры Ноэль Мәһдиев яңа балалар бакчасын югары бәяләде. Ул притяжение микрорайоны инфраструктурасы тагын да үсәчәк дип ышандырды. Еще планируется 2 детских сада и 2 школы. Значит, жители микрорайона должны знать. По нашим проектам здесь планируется продолжение Московского проспекта, строительство моста. Это все обходит в сумму 1 миллиард 300, почти что 400, 1 миллиард округленно 400 миллионов рублей, в том числе 450 миллионов рублей строительство моста через реку Челнинку. Шәһәр мэры әйтүенчә, Мәскәү проспекты дәвамы буенча төзелеш проекты инде әзер. Хәзер федераль программага эләгергә генә кирәк. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Кулларны юарга, саф һавада ешрак йөрергә һәм дөрес тукланырга. ОРВИ белән авыручылар саны узган атна белән чагыштырганда 2-3 тапкырга кимегән. Тик узган атнада табиблар шолда гриппның 19 очрагын ачыклаган. Тулырак хәбәрчебез материалында. Добрый день, у вас есть какие-то жалобы? Как вы себя чувствуете? Может быть, было повышение температуры, кашель, насморк? Узган атнада шәһәрдә көчле респиратор вирус инфекцияләренең 1000-нән артык очрагы теркәлгән. Бу еллык уртача күрсәткечләрдән 3 тапкыр түбәнрәк. Хәзер сырхауханәләрдә кешеләр күп түгел, пациентларның төп агымы 2021 ел ахырында һәм эш атнасының беренче көннәрендә булды, ди табиблар. Чаще всего приходят абсолютно разных возрастов, группы от млада до стара, грубо говоря. Болеют все абсолютно. Частые жалобы – это повышение температуры, слабость, потливость, потеря обоняния. Бывает редко, но бывает. Боли в горле. Такие общие признаки именно ОРВИ. Моннан тыш узган атнада шалда гриппның 19 очрагы теркәлгән. Температура белән пациентлар өчен 6-нчы поликлиникада аерым керү оештырылды. То есть у нас идет разделение потоков. Пациенты с признаками ОРВИ в поликлинику не допускаются. Для них существует отдельный вход, дежурный врач. Мазки на коронавирусную инфекцию берутся у всех пациентов с признаками ОРВИ, с признаками температуры, с симптоматикой, так как картина коронавирусной инфекции и ОРВИ довольно-таки смешанная, поэтому мы берем мазки у всех. ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны аз булуга карамастан, табиблар шәһәрдәшләрне үз сәламәтлекләренә игътибар белән карарга өндиләр. Эпидсезон чорында кешеләр күпләп җыела торган урыннарда мөмкин кадәр сирәгрәк булырга, кулларны ешрак юырга һәм биналарны даими җилләтергә киңәш итәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 107 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәулектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 13 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 43958 очрагы билгеле. Аларның 37355 терелгән, 131 узган тәулектә. Россиядә матбугат көне билгеләп үтелгән котлауларны барлык масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре дә кабул итә. Журналистларның төп максаты тамашачылар һәм укучылар һәр вакыт вакыйгалардан хәбәрдар булырга тиеш. Нәкъ менә шул көнне 1703 елда беренче рус газетасы чыга. Тантаналар сараенда чаллы масса күләм мәгълүмат чараларының иң яхшы вакилләрен бүләкләделәр. Соңгы елларда мәгълүмат кыры бик нык үзгәрде. Тамашачыларга һәм укучыларга төрле телевизион программалар, газеталар, радио тапшырулар, интернет басмалар һәм әлбәттә яңалыкларны социаль челтәрләрдән оператив рәвештә белергә була. Задача журналиста сейчас быть не только человеком, который рассказывает какую-то информацию, но и быть продюсером, быть режиссером, быть иногда и дизайнером инфографики. То есть сегодня журналистика включает в себя огромное количество различных профессий. И мне радостно, что наши челнинские журналисты в числе этих передовиков сейчас состоят. Журналистлар эше бик кызыклы һәм авыр, ә кайчагында алар үз тормышларын куркыныч астына да куеп эшләргә мәҗбүр. Әйтик, пандемия вакытында хәтта кызыл зонага да кирип тамашачылар шир турында күбрәк белсен өчен төрле материаллар ясадылар. Я желаю всем работникам СМИ, всем журналистам, самое главное, это, конечно же, здоровье, поменьше работы, побольше интересных тем, побольше добрых, и чтобы горожане и все, кто смотрит наш телеканал, всегда оставались на нашем телеканале. Кешеләрнең проблемаларын яктырту, аларны хәл итүдә ярдәм итү, объектив булып калу буларның барысында журналистлар елдан-ел эшли. Шул ук вакытта чит бәла казалар кичерә һәм хәтта иң кечкенә җиңүгә дә шатланалар. Это мужественные люди, которые в мирное время делают все, чтобы донести до жителей нашего города, республики, страны правдивую, четкую и объективную информацию. Огромное вам спасибо за ваш добросовестный труд, крепкого здоровья, крепкого вам духа, несгибаемой воли и, безусловно, благодарных и читателей, и зрителей. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да иске яңа еллар белән тәбрик итәбез. С 9 по 16 января в ВЦ «Экспокама» распродажа шуб и головных уборов. Женские и мужские дубленки. Акция «Принеси старую шубу и получи скидку на новую».